Изге китапта язылганча, Гайса Мәсих туганчы күп еллар элек үк Ишагыя пәйгамбәр алдан әйткән. Ифәтле кыз карнына бала кабул итәчәк һәм ир бала табачак. Сезнең игътибарга тәкъдим ителгән вакыйгаларның барышы тулысынча Инҗилдән алынган. Яһуд илендә бөек Херод патшалык иткәндә, Насарада яшәгән Мәрьям исемле гыйффәтле кыз янына Аллаһ Тәгалә Җабраил фәрештәне җибәргән. Курыкма, Мәрьям, Аллаһы сиңа мәрхәмәт күрсәтте. Авырга узарсың һәм ир бала табарсың. Аңа Гайса дигән исем кушарсың. Ничек шулай була ала? Мин бит әле кыз бала. Сиңа изге рух иңәр һәм Аллаһы Тәгаләнең кодрәте төшәр. Шуңа күрә ул бала изге булыр һәм Алла улы дип аталыр. Шуннан Мәрьям өлкән яшендә балага узган Элисабет янына китте. Элисабет! Мәрьям! Сеңлем минем! Син иң мөбарәк хатын кыз. Балаң да фатихалы. Синең тавышың ишетелүгә карнымдагы балам тибенеп куйды. Җаным Раббыны олылый. Рухым коткаручы Алламны уйлап шатлана. Мине барлык буыннар бәхетле дип атарлар. Насара халкы, тыңлагыз! Август Кайсар тарафыннан Рим империясендәге бар кешеләрне исемлеккә теркәргә дигән буйрык бирелде. Һәр кеше ата-бабалары туган урынга барып теркәлергә тиеш. Шуннан Мәрьям яшелгән кеше Йосыф белән исемлеккә теркәлү өчен Яһудидәге Бәйтлехем шәһәренә килде. Мәрьям авырлы иде. Кунакханәләрдә урын булмаганга күрә алар гади бер абзарга урнаштылар. Ул якларда сарык көтеп йөргән көтүчеләр бар иде. Төнне алар каршына изге фәрештә инде, һәм алар булган урын Алланың даныннан балкып китте. Бүген Давыд шәһәрендә коткаручы туды. Ул Мәсих, Раббы. Яңа туган баланы күрер өчен көтүчеләр шунда ашыктылар. Һәм коткаручының тууы турындагы хәерле хәбәрне беренче булып алар тараттылар. Канун